Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Кадерле тамашачыларыбыз, безнең бүген кунакта Акмәчет мәдрәсәсе шәкерте, Башкортстан Республикасы Аек Бурай оешмасының җитәкчесе Фаюшин Илдус Марс улы. Үзегез белән якынрак таныштырып китсәгез иде. Сезнең оешмагыз нәрсә белән шөгыльләнә? Бисмиллаһи рахмани рахим. Алдан әйтелгәнчә, мин Башкортстаннан Борай авылына килдем. Борай авылы инде Борай районының үзәге. Һәм инде безнең районда да бөтен илдә кебек төп мәсьәләнең берсе булып тора эчкечелек. Шул эчкечелек аркасында халкыбыз бик күп зыян күрә һәм бу мәсьәләләр безне инде борчый. Без мөселманнар көндә үзебезнең шәхсән гыйбадәтләрдән башка инде безнең эш бара тиеш, кешеләрне, җәмәгатьне яхшылыкка өндәү һәм яманлыктан тыю. Шуннан без үзебезнең мәчеткә йөргән кешеләр инде бергә йөршеп, шул эшне ныграк алып бара булдык. Шуның өчен актив кешеләр җыелышып инде оештырдык оешма, оеп бара дигән. Һәм инде төрле эш алып барабыз. Безнең максат инде, безнең район кешеләре бу алама эштән башларын тартып, аек тормышлар алып барсын дип, дингә якынайсын, якынайсын дип, шундый максаттан бу башладык. Нинди безнең инде эшләр эшләнә бу җәмгыятьтә? Беренчедән, эчкечелеккә килгәндә, халыкта дөрес фикер юк. Ни өчен халыклар, кешеләр эчәләр? Каян эчкечелек килеп чыккан? Нинди аның сәбәпләре һәм ничек аны бетерергә яки киметергә? Безнең җәмгыятьтә инде яман дип күренә бу, әйтик инде, менә алкоголизмны, кайчан кеше уже бу эчкечелек аркасында инде алкоголик әйләнгән, эшен югалткан, семьясын югалткан. Ә инде безнең күп кешеләр кемнәр анда атнасына бер эчәме, аена бер эчәме, кем теге гадәттәгечә эше дә бар, гаиләсе дә бар, кем кеше телендә әйткәндә инде культурно эчә, аны проблема ачытламыйлар. Әмма ләкин инде төптән уйлаганда, менә бөтен алкоголик та кемнәр дә, алар иң баштан ук, алар обычный кешеләр, алар өйләрендә туган көннәрдә, яңа елларда гына эчеп, үзе әйтмешли, культурно гына шулай яшиләр. Һәм бер вакытны инде алар шул культурный эчүдән инде мондый авыр хәлгә күчтеләр. Шуңардан безгә эчкечелекне кәмитергә уйласак яки бөтенләй бетерергә уйласак инде, безгә алкоголь белән көрәшү түгел, безгә инде кеше бөтенләй эчмәсен, культурный эчү дөрес түгел. Яшәешнең беренә дөрес, дөрес формасы ул аек тормыш. Без шуңа кешене өндәргә тиешбез. Һәм без шундый эшне алып барабыз. Һәм инде сезнең оешмагыз нәтиҗәләре турында да әйтеп китсәгез иде. Күренеп торган нәтиҗәләр инде без нәрсә әйтергә мөмкин? Менә әйтик инде, районнарда җирле хакимиятләр шундый инде решениеләр кабул итәләр. Бу атала разграничение, значит, расстояние, на котором можно торговать алкоголем от учебных заведений до медицинских заведений. Менә карасак, Башкортстанда һәм бүтән төбәкләрдә инде аны куйдылар 25 метр, 50 метр, теге бөтенләй әз ара инде. Ә безнең бер районда инде шул агитация эше аркасында аны куйдылар 130 метр дип. Һәм шул расстояние кую аркасында инде безнең менә берничә шундый бар магазин, берсе сатадыр стадион кырында, Дом пионеров кырында. Шунда инде арак сатып бетте. Икенчесе ул сатадыр безнең мәчетнең каршысында. Алар да ябылды. Нигә без мондый эшне карабыз инде? Магазиннарны шундый мәктәпләрдән, бүтән җирдән ерак дигәндә, чөнки эшсезлекнең сәбәбе булып тора инде, аның сәбәпләре берничә. Һәм шуның берсе ул эчкечелекне алып булу мөмкинлеге, русча әйткәндә доступность. Аны инде аракы белән алтканда бик аңлашылмый бәлки, әмма ләкин чагыштырсак бүтән наркотик белән, ә ул аракы тоже наркотик. Менә безнең илдә бар инде закон белән запрещенный наркотиклар. Ул инде гадәттәгечә теге героиннар һәм башкалары. Без аңлыйбыз, әле көндә аларны закон рөхсәт итсә, аларны куллану инде нык артачак. Шул аларны тыю гына хөкүмәт ягыннан һәм төрле инде дәүләт органнары тыеп барыла моңа, аның әле куллануы чагыштырмача әз. Аны инде иреккә чыгарсалар, аның куллануы инде кисәк кенә артачак. Мәсәлән, менә яңалыктан ишетеп торабыз инде, чит илләрдә, Американың кайсы штатларында инде төрле наркотикларны закон ягыннан инде рөхсәт бирәләр һәм аның аркасында үлүчеләр саны кинәт арта. Менә үзем ишеткән идем, былтыр ел башында инде штат Колорадода марихуананы сатырга рөхсәт иткәннәр. Беренче көндә үк 37 кеше үлгән. Шуңа иң беренчедән аның сатуын шул төрле юлга кысырга кирәк. Беренчедән урын сатуларын, сату урыннарын киметергә кирәк инде. Икенчедән аның сату вакытын киметергә кирәк. Менә әле көндә төнге вакытта инде сату тыелган. Һәм бу бөтенләй безнең Россия буенча инде. Аерым республикаларда вакыты еще кысылган. Шуңа менә безгә дә дәүләт органы белән эшләп кирәк, шул вакытны кыскартырга. Әле инде бара шундый закон парламентта обсуждение, 21 яшькә аракыларын сатмаска дип инде. Бу да үзенчә бер зур файда булыр иде. Икенче инде бу эчкечелек сәбәбе кешеләрдә аракының зыян турында, аракы пиво һәм башка эчкечелек турында зыян турында дөрес мәгълүмат булмау. Халык инде аңында сеңгән, әгәр дә чамасын белсәң, аракының зыяны түгел, хәтта файдасы бар диләр. Аны инде врачлар да сөйлиләр. Алкоголь малых дозах, ул полезен диләр инде. Хәтта менә безнең белән Башкортстанда да, сездә дә инде газетләрдә чыга шундый статьялар, каядыр анда имеш алалар интернеттан, каядыр ученыйлар үткәргәннәр, значит, анда исследование, чамалап эчсәң, кешенең имеш нервы клеткалары арта дип инде, шундый теге ялган информация бирәләр. Үзем укыган бер статья, безнең инде бер газетта Башкортстанда язганнар бер 90 яшьлек бабай турында. Ул менә, значит, участник войны, шулай шундый эшләрдә эшләгән, 90 яшькә хәтле киткән һәм зур хәреф язып куйганнар, ул көн дә 100 грамм аракы эчкән дигәннәр инде. Ну, әйтмиләр аның ничә яшьтә шул аракысында үлгән дип инде. Әгәр дә ул бу 100 грамм эчмәсә, еще аның гомере озынрак булыр иде инде. То есть шундый вак случайлар буенча инде, аерым случайлар буенча инде кешеләргә шундый информацияне сеңдерәләр. Һәм кеше алдана, кеше алдана. Ул чамасын белән дип эчеп карый дигәндәй, дальше дальше китә дигәндәй. Менә галимнәр әйтәләр инде, безопасный әйтәләр доза алкоголя ул юк диләр. Мәсәлән, хатын-кызларга аларга теге палтарга кирәк. Ул гомерендә бер эчсә дә, шундый, значит, куркыныч бар. Шул бер эчү аркасында аның гарип баласы туарга мөмкин инде. Шуңа аңларга кирәк, ул яман әйбернең инде эчерлек, зыянсыз эчерлек дозалар юк. Бәзне доз булса да ул зыянлы. Каршылыклар бармы эшегездә? Аракы сатучылар ягыннан яисә киресенчә хуплыйлармы? Без инде төрле аракы сатучы кешеләр белән теге сөйләшеп торабыз. Күбесенчә алар бу мәсьәләне аңламыйлар инде. Без дини кешеләр аңлыйбыз, кем гөнаһлы эшли, аның инде күңеле үзгәрә, катылана һәм инде ул шул бозык эшкә инде иләшеп китә. Һәм аңардан инде ычкыныр өчен бик авыр. Һәм бик сирәк кеше инде аңарга аңлаткач, бу эштән баш тартырга мөмкин. Әмма андый очраклар да бар. Менә безнең бер берничә кибеттә аракы сатылмый. Мин үзем дә инде электән, мин үзем сәүдәгәрмен. Электән сата идем аракы. 2002 елында хаҗга барып кайттым да, анда әле намаз да укымый йөрим. Хаҗга барып кайткач, андагы инде мәгълүматны алгач, кайткач арак сатуын бетердем. Менә шуңардан соң инде безнең Борай районында тагын берничә кеше шул арак сатудан инде тыелдылар. Барыбызның да эш шулай әйбәт бара, беркем дә эш тоталмады. Шуңа инде ул арак сату аңлашыла, ул эчкән кешегә түгел, генә түгел инде, саткан кешегә дә бик зур зыян. Менә инде хәзер халык чамалай, кем арак саткан дигәндәй, алар бәладән башка бер нәрсә күрмәделәр. Үзләре дә, балалары да. Каршылык дигән инде, моны инде каршылык дип әйтмәдер, күп чакта инде дөрес аңламау, недопонимание. Ансы аңлашыла инде. Безнең бөтен эш шул халыкка дөрес аңлауны җиткерергә. Монда инде безнең эш була тиеш теге информационный күбрәк. Шул халыкка сеңдерелгән культурный эчү тәртибен безгә инде ачыклап аның зыянын юкка чыгарырга кирәк. Моның өчен дә юллар бар, төрле методикалар бар. Безнең илдә бик күп шундый инде бар хәрәкәтләр. Трезвая Россия дип инде һәм башкалар төбәкләрдә бар, безнең Трезвый Башкортстан. Анда төрле дин кешеләре, төрле милләт кешеләре халык арасында инде шундый әйтәбез, просветительский аңлатма эшләп баралар. Без аларга аралашып торабыз. Төрле слетлар үтә. Менә быел бардык инде Рамазан аенда Челябинск өлкәсендәге Мияс шәһәрендә үтте слет трезвых сил России. Анда бардык, аралаштык. Төрле кешеләр таныштык инде. Шунда Әлмәт шәһәреннән Фахриев Владимир Андреевич дигән бер активистка таныштык инде. Ул Әлмәт шәһәрендә күптән шундый эшләп бара, мәктәпләрдә инде, техникумнарда лекция укый. Без дә аны Борайга чакырып, үзебезнең райондагы, үзебезнең район укытучылары арасында инде, күрше Балтач районы укытучылары арасында үткәрдек семинар, ничек балалар белән классный часларда инде бу аек тормышка өндәү эшен алып. Ул безгә инде үзләрен калдырды методикаларын, видеоурокларын инде. Һәм шуңа нигезләнеп инде безнең укытучылар кайсы берсе шундый эшне алып баралар. Без теләгәнчә инде әле пока эшнең дәрәҗәсе җитмәде. Шуңа менә уйлап торабыз, бу эшкә ныграк тотынырга. Үзебезнең менә мәчет әһелләре күбрәк тә яшьләр белән инде очраштык, сөйләштек. Кем нинди юл белән тәкъдим итә, бу агитация парга инде, үзенең тәкъдимнәрен алып килеп, мәчеттә җәмәгать алдында аны яклай. Менә ул, мәсәлән, или әзерләгән буклет, төрле информация белән, или әзерләгән нинди бер видеодиск, или ничек ул интернетта дигәндә төрле социаль группаларда эшләргә җыена. Шуларны җәмәгатькә күрсәтеп, яклап, үзенең эшен инде һәм җәмәгать аңарга инде фатихасын биреп, шул эшне алып барырга сөйләшәбез. Без фикерләгәнчә инде бу беренчедән бу яшьләргә безнең мәхәллә әһелләренә инде үзләренә халык яшьләргә бер юл ачыла дип инде савап эшләргә бер юл ачыла дип. Чөнки күп кеше теге әле андый эштә катнашмаса да кыенсынып, үзенең инде мөмкинлекләрен белмәй, эшкә тотынса, күп кешенең инде куллары ачылып, канатлары үсеп киткән кебек инде. Әллә нинди теге яхшы шундый вәгазьләр сөйләп, аңлатып эшләр күренеп тора. Шуңа Аллага шөкер, теләк бар, ниндидер беренче теге нәтиҗәләр бар. Алла бирсә, без бу эшне инде дәвам итәргә планнарыбыз бар инде тормышка. Күзәтүләрегез буенча хәзерге заманда, ягъни хәзерге вакытта кемнәр яшьләрме яисә олы яшьтәге кешеләрме күбрәк эчә? Болай аерым инде статистиканы әйтә алмыйм, менә менә үзебезнең каранмыйча, мәсәлән, без аңлатабыз кешеләргә бу аек тормыш турында. Олы яшьтәге кешеләр моны бик кабул итмиләр. Ә яшьләр, яшьләр белән аңлашып була. Кем эчә дигәндә, менә кич белән кибетләргә барсаң, яшьләр инде бер-бер артлы пиво күтәреп чыгалар. То есть кич җиткәч, аларның менә вакыт уздыру шул пиво һәм башкасы дигән кебек инде. Әйтәләр менә аларны спортка чакыра кирәк дип, спорт белән шөгыльләнсәләр. Шул пиво гына тотмаслар дип инде. Ну, пивога ияләшкән кеше ул аны үз теләге белән генә ычкындырмаячак. Әйтәләр, кеше үзе үсәргә тиеш дип инде. Әмма ләкин әле көндә аларга сайларга юл куелмаган. Аны бәләкәйдән инде гаиләсендә әтисе әнисе утыртып, ярә безнең алда эчсен дип, туган көндә шампанский эчергәннәр. Ярә ул балакаебыз читтә эчмәсен дип, бергәләп әтәсе пиво салып биргән, чамасын белсен дип инде. Шуңа ул балалар гаиләдә инде аларга шул культурный эчүдән башка бүтән төрле альтернативный тәрбия бирелмәгән. Шуңа безгә аерым инде шул яшьләргә басым эшләп, яшьләргә аңлатып, әлбәттә, яшьләр арасында эчмәгән егетләр күп, егетләр, кызлар. Обязательно бу дин әһелләре түгел, ә принципиально шундый теге без эчмәбез, безнең теге гаиләдә эчкән кеше булса да, без эчмәбез дип барган кешеләр бар инде, Аллага шөкер. Андый кешенең дингә килүе дә инде җиңелрәк. Бүген урамда бик күп кешеләрне күрергә туры килә, исерек кешеләрне. Шулар белән, ягъни алар белән ничек эш алып барыла, көрәшү ягъни? Алар белән көрәшүдән көрәшүне без максат итеп куймыйбыз инде. Әлбәттә инде алар теге исерек кеше урамда тиеш түгел, йөрергә тиеш түгел. Бу инде безнең полиция органнары эшләгәндәй. Чөнки бозыклык ачык рәвештә эшләп йөрү ул дөрес түгел. Ул инде шул бозыклыкның пропагандасы булып тора дигән кебек инде. Ә менә безнең бурага килгәндә инде үзебезчә теге шундый эшлибез, фикерләйбез дигәндәй, безнең бер бер егете барып кайтты күрше Бирский шәһәренә. Кара анда ди, урамда исерекләр йөри икән ди. Бездә менә исерекләр урамда йөрү теге чыннан да кәмән кебек. Бар гомумән халыкта инде ай тормышка табалар инде ул уже юл басу бар дигәндәй. Элеккегечә теге урамда шешә тотып йөрү, ул уже яшьләрдә дә бик артык теге макталган эш түгел. Шуңа урамда теге андый йөрүләр дә менә үзебездә бик күренде инде. Бу бәла белән көрәшүдә ислам диненең әһәмияте, роле турында әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә инде, дин буенча кешеләрнең, дин буенча яшәгән кешеләрнең инде тормыш икенче. Аны хәтта менә без очрашабыз шул төрле аек тормыш җәмгыятьләрдәге активистлар белән инде, бүтән дин әһелләре. Алар үзләрен теге лекцияне сөйлиләр, менә вот мусульмане не пьют, дип теге сөйли башлыйлар, и у них теге жизнь другая инде. Чөнки аларга теге менә бар мисал бар, кайсы халык ай тормыш таба яши дигәндәй, алар тормышы икенче. Хәтта менә аларның бүтән дин әһелләре алсак, аларда бит инде аларның әйтик духовенство да аларда эше тыелмаган. Һәм менә шул мин әйткән Альметьевтан килгән активист, бер аңа шылдаткан идем, бүтән дин яңалыклар. Менә ди фәлән-фәлән шундин алар инде христиан эшмәкәрләр сөйләшкән инде, алар ди обет трезвости бирделәр ди. Менә безнең өчен теге дини кеше обет трезвости теге бирү ул бик теге аңлашма хәл теге. Дин тоткан кеше эчмәк бүген, эчми инде, изначально дигәндәй. Ә анда шулай дип инде христиан духовенство кешеләре дигәндәй тоже обет биргәннәр. Бөтенләй эчмәбез дип инде. То есть аларда ул хәл авырак. Шуңа безнең инде мөселманнарыбызга да чит дин кешеләренә инде аңлашыла ислам диненең бу мәсьәләдә теге нинди карашы һәм аңлаган кешегә инде бу караш бер генә дөрес караш икәнен аңлап була. Сезнең киңәшләрегез әлеге проблемага юлыккан кешеләргә нишләргә? Кем инде бу баткакка нык кергән, ул кешеләр үзләре генә аңардан котыла алмыйлар. Бу чөнки, әйтик, эчкечелек ул аракылар һәм башкалар шул ук наркотик. Уйлап карасак, наркоманнар алар үз көчләре белән бу эштән туктый алмыйлар. Әй, арасында бәлки була может, аерым кешеләрнең дә. Но күбесе теге анан котыла алмый. Һәм әгәр дә аның иптәшләре булса, инде туганнары булса, аларга инде төрле юлларын табып, бу кешеләрне коткарырга кирәк. Төрле инде юллары бар, төрле, әйтик инде, психологический помощьлар дигәндәй, төрле диндә күренгән помощьлар дигәндәй өшкертүләр. Ну, әйтергә кирәк, күп чакта кеше уже андый утка керәккәч, аны саклап калу бик ышанычлы түгел. Вероятность бик әз дигәндәй. Шуңа бу хәлдә инде соңрак була. Әңгәмәгез өчен сезгә зур рәхмәт. Сәламәт булыйк, туганнар. Киләсе очрашуларга кадәр.